Хөрмәтле балалар, хөрмәтле безнең укытучыларыбыз, мәктәп директорлары, бик зур эш эшләйсез. Хөрмәтле укытучыларга башта минем мөрәҗәгать итәсем килә. Технология укытучылары бигрәк тә, мәктәп директорлары биредә катнаша. Без балаларны һөнәргә өйрәтеп бик зур саваплы эш эшләйбез. Дөрес әйтә, әле аның бөтенесе дә академик та булып бетмәс, бөтенесе дә, может быть, югары белем дә даже кирәк булмас. Ну, һөнәрле кеше бервакытта да югалмый ул. Шуңа күрә менә ул башланган безнең башлангыч, ул бик саваплы эш һәм без алга таба да аны дәвам итәчәкбез. Исеме дөрес алынган аның, Киләчәккә адым, да, Киләчәккә адымнар. Шуңа күрә менә шушы олы сәхнәдән әйтәм, без аны ел саен сезнең белән үткәрәчәкбез, алга таба, может, зуррак залларда без әле күргәзмәләрне сезнең белән эшләрбез, эшләтеп күрсәтербез. Без ел саен олимпиада җиңүчеләрне котлыйбыз. Бик зур итеп котлыйбыз, өчйөзәр бала, икейөзәр бала. Ник менә бу һөнәри осталарын без аннан ким дәрәҗәдә котларга тиеш? Шул күзлектән оештырылган фестиваль бу. Шуңа күрә, укытучылар, киләчәктә тагы да зуррак дәрәҗәдә без бу балаларыбызны котлаячакбыз. Алар һөнәр алып чыгып китә икән, без аларга азарт тудырабыз икән, алар бервакытта да югалмаячак. Шуңа күрә барыгызны да котлыйм бүгенге бәйрәм белән. Бүгенге фестиваль ул киләсе еллар өчен старт булсын иде, дәрт бирсен иде безнең укучыларыбызга да, укытучыларыбызга да. Гомумән, без, район җитәкчелеге, сезгә материаль-техник база булдырырга тырышачакбыз. Алла бирсә, әле без район үзәгендә кванториум да булыр дип киләчәктә өметләнәбез. Шуңа күрә уңышлар!